тормышыбызның чәчәкләре, җырлаган балалар, тагын да матур, тагын да хуш исле чәчәкләр. Сәлам дуслар, эфирда сәйлән тапшыруы, яшь йолдызчыклар, бездә кабына. Башлыйбыз. Финалистларыбыз бүген тагын бер биеклеккә менәргә тиеш. Алар алдында тагын бер сынау. Рус теленнән татар теленә тәрҗемә ителгән җырлар. Моның белән бәйге этаплары төгәлләнер. Шуңа күрә катнашучыларыбыз бөтен көчләрен җыеп, әйбәт чыгыш ясарга тиеш булачаклар. Бүгенге көнгә алар ничек әзерләнделәр микән? Карап алыйк. Сәлам, дуслар. Исәнмез. Әйдәгез әле бер-беребезне кул чабып сәламлыйк әле. Без сезнең белән бүген кулларыбызны җылытабыз, телләребезне җылытабыз, тәннәребезне җылытабыз. Ни өчен? Чөнки сез җырлый белә торган артистлар гына түгел, сөйли белә торган артистларда булырга тиешсез. Хәзер әйдәгез без сезнең белән елмаюга күчәбез. Шул күнүгө. Тешләрегез бармы? Бөтенегезнең. Әйдәгез әле күрсәтик әле тешләрне. Елмаябыз. Ныграк. Бер-беребезгә карыйк әле, елмайык әле. Авазларга хәзер без бик кызык күнегү ясыйбыз. Мәсәлән, ми, мө, му, мэ. Әйме? Мы. Әйдәгез киттек. Ми, мө, му, ма, мо, мы. Әйдәгез, здри, здре, здра, здро, здру. Киттек. Здри, здре, здра, здро, здру. Сезнең кулларыгызда теннис тубы, әйме? Һәм сез менә шул теннис тубын аларга җибәрәсез. Алар тотарга тиеш. Һәм аннан соң алар сезгә аны җибәрәләр. Ми, ма, мо. Сез Ми, мэ, ма, мо. бри, киттек. Бри, бре, бре, бра, бра, бро, бро. Бро. Хәзер сулышны аласыз. Чыгарасыз. Аркабызны туры тотабыз да. Һәм сез сәхнәгә чыгасыз. Тамашачы сәхнәгә чыкмый, сез сәхнәгә чыгасыз. Сезне карыйлар. Сез ул җырны беләсез. Мин сәхнәгә чыгам. Мин сезне яратам, тамашачыларны. Һәм әлбәттә ул мәхәббәт сезгә кайта. Һәм сез дә мине бик яратасыз дип, менә сәхнәгә Бисмиллаһир-рахманир-рахим дип чыгасыз. Сәхнәгә чыктың икән, эшлә сәхнәдә. Син сәхнәдән тирләп чыгарга тиешсең. Әлбәттә ул теге ялтырап торырга тиеш түгел, сәхнәдән күренергә тиеш түгел. Әмма ләкин син эшләргә тиешсең. Гади менә тамашачылар уйламасыннар. Артист нәрсә инде ул артист? Алар эшлиләр менә. Андый фикер булырга тиеш түгел. Артист сәхнәгә чыгар алдыннан бик күп үз өстеннән эшләргә тиеш. Әйдәгез әле, кочакланышып. Бергә беренчедән без сезнең белән кочакланышабыз. Әйдәгез, кәбестә. Әйдәгез әле. Без бит телевидениедә, онытмыйбыз, менә бит камера. Камерага эшләй белергә кирәк. Пока-пока. Жюриларыбыз берсеннән берсе матур, берсеннән берсе үзенчәлекле һәм аларның тормышы музыка белән бәйләнгән генә түгел, тормышлары музыкага багышланган. Һәм инде беренче жюриебыз ул да булса искиткеч тавыш иясе, матур Эльмира Калимуллина, Татарстанның атказанган артисткасы. Эльмира, менә сезгә шундый бәләкәй генә сорау. Җырчының шәхесендә нинди сыйфатлар булырга тиеш түгел? Беренчедән 100% ялкау булырга тиеш түгел кеше, тырышырга тиеш ул. Аның кирәкмәгән сыйфатлары юк, шуңа күрә ул белми нинди сыйфатлар булырга тиеш түгел. Гомумән андый сыйфатлар бар икән, ул шул хәтле самими, шул хәтле ихлас. Гомумән шундый начар сыйфатлар кешедә булырга мөмкиндер дип тә аның башына да килми. Рәхмәт сезгә, Эльмира, сезнең искиткеч матур эчтәлекле җавабыгыз өчен. Без киләсе жюрига күчәбез. Инде күп кырлы шәхес, ул безнең телевидение алып баручысы да Айсылу Габдинова. Әйтеп китегез әле, менә камера каршында үзеңне ничек тотарга кирәк җырчы буларак? Аның өчен инде беренчедән практика кирәк, чөнки ниндидер төп кагыйдәләр әлбәттә бар, ләкин инде практикасыз бер нәрсә дә булмый. Үзеңне иркен хис итәргә кирәк.
һәм инде бәлки өйдә күзге алдында үзеңә карарга кирәк, үзеңнең теге уңай ракурсларыңны күрә белергә кирәк, кайсы яктан син әйбәтрәк күренәсең, эмоцияләреңне күрсәтә белергә кирәк. Но иң мөһиме әлбәттә инде ул әйтеп үткәнемчә ул практика. Рәхмәт сиңа, сезгә. Рәхмәт. Сезгә. Сиңа дисәң дә була. Сиңа дисәң дә була. Ярый, рәхмәт. Ләкин сезгә хөрмәтем, сез дип мөрәҗәгать итәргә этәрә. Безнең жюри әгъзаларыбыз арасында гел җырчылар булды, ә инде хәзер теге яңа фикерләрне ишетербез бәлки, чөнки инде тагын бер жюрибыз, ул да булса композиторыбыз, безнең карап торган татар халкының композиторы Илмир Низамов. Илмир, сәлам. Сәлам. Менә күп кенә җырчылар, композиторлар белән, синең белән дә дус булырга тырышалардыр. Сез аны бәлки сизәсездер дә. Сез үзегез тормышта ниндирәк кешеме? Ачык кешеме яки киресенчә ябык кешеме? Мин үземне ачык кеше дип саныйм. Ул әлбәттә читтән күренәдер ул. Кемдер өчен мин ачыктыр, һәм кемдер өчен мин ябыктыр. Шуңа күрә мин әйтә алмыйм. Мин үземне бик шундый ачык кеше һәм гел әзер яңа кешеләр белән танышырга да, эшләргә дә, дус булырга да мин шундый кеше дип саныйм үземне. Ярый, рәхмәт. Менә инде безнең тапшыруыбызда без күрербез дә. Безнең катнашучыларыбыз бәйгебез дәвамында бер-берсе белән дуслашып та өлгерделәр. Гәрчә алар Сәйлән проектында көндәшләр булса да, безнең Алиябез дә аларга чын дус булды. Чөнки ул аларны син булдырасың дип озатып кала һәм инде шулай җылы иттереп каршы ала. Менә без хәзер аның белән әңгәмәгә керәбез. Сәлам, Алия. Дуслар, сез инде үзегезне төрле яктан сынап карадыгыз. Бүген рус җырларын татарча башкарасыз. Мин сезгә уңышлар телим. Башлыйбыз! Дуслар, бу җырларны сез дә яхшы беләсез. Хөрмәтле жюри, бүген инде сезнең истегездә аеруча зур җаваплылык. Ни өчен дигәндә, чөнки бүген безнең бәйгебезнең соңгы туры, шуңа күрә гадел булырсыз дип ышанып калабыз. Сәйләннәр мәсьәләсендә сез һәр баланың чыгышыннан соң фикерегезне туплап, әйтеп, 10 сәйләннән арттырмыйча үзегезнең бәягезне куярга тиеш буласыз. Сөйләштек, уңышлар сезгә, һәм инде без беренче катнашучыны каршы алабыз. Сәлам. Сезнең белән мине. Узган тур миңа бик ошады. Рөстәм Астаевка минем җыр бик ошады. Бүген мин иретәр мәктәпләрдә җырын җырлыйм. Бу җыр миңа ошый, чөнки мин үзем дә 5нче сыйныфта укыйм. Калем тутып буларга, хәрефләрне язарга, кирәтәләр мәктәпләрдә, тапкырларга бүләргә, нәниләрне сөяргә, кирәтәләр мәктәпләрдә. Бишкә бишне кушарга, ишектән сүз газарга, кирәтәләр мәктәпләрдә. Белер өчен бик күпне, яратырга китапны, кирәтәләр мәктәпләрдә. Белер өчен бик күпне, яратырга китапны, кирәтәләр мәктәпләрдә. Әминә булдыра! Таңнар ничек акканы, кояш ничек батканы, аңлаталар мәктәпләрдә. Дөререн биек тауларны, кирәтәләр мәктәпләрдә. Табырга утрауларны, биек тауларны, кирәтәләр мәктәпләрдә.
Дуслык кадрын белергә, сулсын дип гомергә, өйрәтәләр мәктәпләрдә, мәктәпләрдә. Әфәрин сиңа, Әминә. Менә шундый бәләкәй генә укучыбыз, ул үзе дә бит әле 3нче сыйныфта гына укый. Гәрчә үзенә 8 яшь булса да, 6 яшьтә мәктәпкә киткән. Беләсеңме, мин инде үземнең мәктәп елларымны искә төшердем, Әминә, синең ярдәмеңдә. Шул кыңгыраулар, шылтыравын һәм мәктәптә укыганда гомумән әлеге җыр русчадан түгел, ә киресенчә татарчадан русчага тәрҗемә ителгәндер дип уйлыйм. Ни өчен? Чөнки без беренче татарча вариантын өйрәнгән идек. Жюри, сезгә мөрәҗәгать итәм. Әминәнең әлеге матур күзләренә карагыз. Айсылу, сезнең исемегез А хәрефеннән башлана. Алфавит буенча рәхим итегез. Беренчедән әйтәсе килә, Әминә ул өчен артистка, бәләкәй булуына карамастан, һәм инде без дәрес үткәргән идек бит инде, мастер-класс үткәргән идек, һәм инде шунда мин аңа әйткән идем, русча әйтмешли, Әминәнең улыбканы миллион, һәм сиңа моны һәр вакыт үзең белән йөртергә кирәк дип киңәш итәм. Һәм инде шул дәрестә без мин аңа киңәш иткән идем бераз татар телен камилләштерергә, телне чистартырга һәм тел чистарган. Молодец, 10 балл миннән. Рәхмәт бик зур. Без инде Илмира хатын-кызларга сүзне иртәрәк бирәбез. Әминәгә бу җыр бик килешә. Ул кайфында күтәрә. Аңа ошый да бу җыр, ул күренә. Әмма дә ләкин бәләкәй генә момент булган иде сүзләр белән. Ул теге юлы да булды, бу юлы да булды. Һәм инде бу менә бу сыйфатка карап, үз-үзеңә син әйтергә тиешсең. Мин менә сүзләрне гел әйбәт кенә ятлап, гел теге репетировать итеп, менә шулай итеп әзерләнеп чыгарга кирәк. Мин үземдә бик дулкынланам, кайбер вакытларда да минем үземнең дә бик күп сүзләрем каядыр юкка китә. Берәр инде очрак булдымы шундый, мәсәлән, сүзләрне оныткан? Булды, бер тапкырда түгел, бик күп моментлар булды. Мин үзем шагыйрь булам бу вакытта. Минем икенче портал ачыла. Мин үз сүзләремне кушам. Кайбер вакытта үзем җырлыйм. Мин сүзләрне, мин бу тадым, оныттым. Шулай дип мин җырлыйм. Кайбер теге бик оста җырчылар булай әйтә башлый, сүзләрен оныта да. Ул инде бик зур профессионаллар. Аның өчен кулны тамашачыга сызу өчен микрофонны бик зур осталык кирәк. Өсәргә. Мин 9 балл куйдым. Әминәгә бик зур рәхмәт. Әминәгә уңышлар телим. Барысы да миңа ошады, әмма дә ләкин менә шундый бәләкәй генә нюанс булды. Инде аңлашыла. Без бит финалда. Без финалда катнашучыларның әзерләнергә вакытлары бик аз. Тулкынлану, Илмир әфәнде шулай карап утыра, елмаймый да һаман. Һәм инде Илмир әфәнде, сезгә сүз. Әминә, син чын артистка, сәхнәгә чыгып бастың да күзләр кабынып китте. Һәм менә минем өчен менә артистның иң мөһим әйбере ул эштән яктылык, эштән инде менә шундый яну һәм җылылык. Ул сизелә, ул күренә. Мин Әминәне беренче тапкыр күрәм, мин бүгенге балаларны барысына беренче тапкыр күрәм инде. Шуңа күрә минем 10 балл сиңа. Мин сине котлыйм һәм рәхмәт сиңа шундый матур чыгыш өчен һәм шундый күңелле кайф биргән өчен безгә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт сиңа бик зур, һәм инде без сиңа уңышлар гына теләп калабыз. Рәхмәт. Рәхмәт. Әйе, монсы синекедер, анда бәлки дәреслекләрең дә бардыр. Уңышлы дәресләр сиңа, бишле билгеләре сиңа. Афәрин, Әминә, котлыйм, гала-концертта күрешербез. Камил Вәлиев тормышта иң әйбәт нәрсә ул дуслар икәнен бик әйбәт белә.
Безнең проект Сәйлән һәм буадан сезгә сәлам. Узган турда мин казах кызы дигән җырны җырлаганда жюрida Эльмира Калимуллина күрдем. Җырлаганда анарга гына карадым. Чөнки ул бик матур, бик талантлы. Ул миңа югары баллар куйды. Мен анарга рәхмәт әйтәсем килә. Бүген дөньяда шуннан да яхшырак юк дигән җырны башкарам. Дөресен әйткәндә, бу җырга әзерлек җитмәде. Мин беренче тапкыр татарчага тәрҗемә ителгән җырны җырлыйм. Бу җиңелләрдән түгел икән. Дуслар белән иләр гизүдән, яхшырак безләрчә юк ул дөньяда. Дустың янында булса курыкма, юлың ал булыр кайларда барсаң да. Ла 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 hey hey Үз хаялыбызга тугры калырбыз, без кешеләргә шатлык китерербез. Кирәк түгел патша сарайлары, барына да кадерле ирегебез. Ла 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 hey Безнең өчен каләмнәр яшел чирәм, безне саклап торар рәтрәт наратлар. Кирәк түгел патша сарайлары, менә шундый инде безнең язмышлар. Ла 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 hey la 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 hey hey Афәрин Камил инде үзен турбадур иттереп хис итә башлагандыр. Миңа кырыйдан шулай иде булып күренде. Үткән тапшыруда бер жюри әгъзасы сиңа гашык булган иде. Белмим, әлеге тапшыруга хәтле аның хисләре сакланып калган микән, юк микән? Эльмира, нәрсә әйтерсез? Әлбәттә сакланып килгән монда. Мин, беләсезме, Камилне икенче төрле ачтым. Шунда аның зур диапазон икән. Теге Онда мелизмалар да булган иде, актер буларак та ул үзен күрсәтте. Миңа бик ошый һәм һәрбер җыр сайын ул үсә, минем күзләремдә ул үсә. Мин аңа 10 сәйлән бирдем. Рәхмәт бик зур. Менә бит шундый асыл матур җегетләргә сәйләннәр явап кына тора. Эльмир Низамов. Камил, рәхмәт сиңа шундый матур чыгыш өчен. Әйтәсем килә, без менә текст турында сөйләп киткән идек. Җырда бит музыкадан башка текст бар. Һәм бездә бүген без рус җырларында беренче тапкыр татар текстын ишетәбез. Һәм бәлки шуңа күрәдер, бәлки ишектер мин шулай ишеттемдер. Миңа нишләптер менә шул текст җитмәде. Әлбәттә мин беләм нәрсә турында ул җыр. Ләкин менә шул сүзләрне ишетәсе яхшырак килә иде. Шуңа күрә синең чыгышың бик матур, тавышың искиткеч матур, ләкин менә шул текстка гына зуррак игътибарың булса, сүзләр дә яхшырак яңгырасын, аңлаешлы булсын, шуның өчен генә мин сиңа 9 балл куям. Һәм мин сине барыбер котлыйм. Син бик зур молодец. Камилга килгәндә инде дәрестә үк миңа аның тавышы, тембры бик ошаган иде. Ул әле бәләкәй булуына карамастан, аның шундый егетләрчә шундый тембр чыга аңардан һәм Эльмира белән мин ризалашам, аның диапазоны киң. Бу үзенә бик җәлеп итә.
Һәм инде мин Камилдә бер дә каушау сизмәдем. Мин үзем хәзер монда чыгып җырласам, мин каушар идем. Аңарда мин сизмәдем. Оннарда Шын каушау юк. профессионал булып үсәсең һәм инде алдагы көннәрдә Камил шын җырчы булып, кызларның йөрәкләрен яулап алыр дип уйлыйм. Ничек инде ала бит инде ул хәзердән үк. Ну, шулай инде әйе. әйе. Алдагы көндә дә шулай булыр дип уйлыйм. Һәм Рәхмәт, әлбәттә миннән 10 балл. Рәхмәт, Камил, үзеңнең сөйкемлелегең белән кызларны яулап алдың. Менә Илмир әфәндегә генә әз генә җитеп бетмәде. Рәхмәт сиңа бик зур. Син булдырдың. Искиткеч мин кештем минекеннән дә моторрак дип әйтер идем. Ләкин инде монда һичшиксез Илмир әфәнденеке моторрак. Рәхмәт сиңа бик зур. Рәхмәт бик зур киңәшләрегез өчен. Камил, кайфыңны төшермә. Син чын җырчы. Афәрин, бик матур җырладың. Әлбәттә, балачактан килгән дуслык ул гомергә саклана һәм инде Венераның да андый дуслары булыр дип ышанабыз. Дуслык турында җыр. Сәлам, дуслар. Минем исемем Венера һәм бу Сәйлән проекты. Татар җырларны башкару гел җаваплыдыр дип уйлыйм. Чөнки барлык кеше аларны белә. Бу җырны төрле конкурсларда җырласам да, камера алдында, жюри алдында җырлавы әзрәк кенә куркыныч иде. Ләкин бу җырны мин әйбәт башкардым һәм шат булдым. Бүген мин дуслык турында җырны җырлыйм. Ул татар теленә тәрҗемә ителгән. Ул бик күңелле һәм миңа ул бик каты ошады. Ул минем яраткан мультфильмнан. Җил кояш белән тату, чык ширем белән, күбәләк чәчәккә дус, без синең белән, без синең белән, без синең, без синең белән. Дуслар белән урталай, борын бүлешик, сүзгә килмик бер кайчан, гел тату яшик, гел тату яшик, гел тату яшик. Без синең белән, гел тату яшик. Минемчә, менә мондый нурлы, менә мондый якты кызның дуслары бик күптер дип ышанып каласы килә, чөнки андый кешеләргә, шулаймы? Күпме дусларың? Әйе. Шулайдыр дип ышанабыз. Әле өстәлдә менә без, мин үзем дә синең дустыңны саныйм, син каршы булмасаң, бәлки әле безнең жюрилар да синең дусларың булырга теләрләр. Илмир әфәнде, әйдәк сездән башлык әле. Венера сәхнәгә чыккач исемә төште кояшларым белән килсен миңа дигән җыр. Әлбәттә шундый матур кояш чыкты сәхнәгә, җыры да дуслык турында. Мин котлыйм сине, рәхмәтләр әйтәм. Миңа нишләптер менә бу җырымы яисә ул шугаты миңа кызык дип тойылганга күрәдер, ул миңа бик кыска тоелды. Җыр башланды да, бетте дә, һәм менә шул Җитмәде. дуслык хисе ниндидер шундый җитмәде ул. Белмим нәрсә белән бәйледер ул, ләкин менә ачылып бетмәде кебек. Җыры да һәм үзе Венера да. Венера ул моңа хәтле турларда бик әйбәт ачылган иде. Ләкин менә нишләтәсең, шундый җыр. Сез бит инде хәзер менә, сез бит шул хәтле профессионаллар, сез менә минут ярым эчендә баланың бөтен талантларын аңлап алырга тиешсез. Монда сәләтсез балалар юк, әлбәттә. Алар барысы да сәләтле, барысы да якты. Барысы да үзенә ничек әйтергә, җиңүче дип әйтеп тә була инде. Ләкин менә шул
әз генә менә бер бал җитмәде кебек, шуңа күрә мин 9-ны гына куям менә шуңа күрә. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, Илмир. Айсылу. Бу җыр белән Венера тулысынча уланы йырып чыкты, ләкин инде нәрсә әйтәсем килә, бу җырны мин танымадым беренчедән. Һәм инде Венерага катлаулырак җыр алырга була дип уйлыйм, чөнки бу аның өчен җиңелрәк җыр. Ләкин бу инде Венераның гына эше түгелдер дип уйлыйм, укытучылары сойлашкандыр җырны. Шуңа күрә инде Венера шушы җыр белән тулысынча аны йырып чыкты. Шуңа күрә, Юк, бездә менә 8 катнашучы, әйме. Әйе. Һәм рус теленнән менә үзегез бармак белән санап исегезгә төшерәсегез килсә дә, татарчага тәрҗемә ителгән җырлар. Менә алар бит чынлап та әле бер кулның бармагында да санап бетерә алар җитәр микән, юк микән әле. Менә алар бит менә шундый җыр инде, нишләтәсең? Андый җырлар күп түгел. Шуңа күрә әйтәм бит, шушы җыр белән Венера уланы булдырды. Шуңа күрә мин аңа 10 бал куям. Рәхмәт. Булдырды. Шуннан да бәлки алдагы көннәрдә инде катлаулырак җырлар белән Алдагы көннәрдә бик Чыгыш катлаулы ясарсың. җырлар булды. Анда ретро җырлары да, халык җырлары да булды. Мин аңардан шуны көтәм дип әйтәсем килә. Тамашачы буларак, катлаулырак җырлар. Без бит инде монда балаларның төрле яктан сыныйбыз балаларны. Менә гади җырларда, катлаулы җырларда, ул әле бик катлаулы җыр, менә Венераның үзенчәлеге бик катлаулы җырларны да шулай позитив рухта елмаеп, шулай җырлады. Бүтәнләй башкача яңгырый шундый моңсу җырларда Венераның тавышы белән. Илмира, сезнең дә бик күп җырларыгыз шулай, бик матур яңгырый. Венера, беренчедән бик зур рәхмәт. Син елмайгач, бүтән күңел, бүтән җан елмая, бүтән йөрәк елмая. Кайфны бик күтәрдең. Бу җыр сиңа, синең тавышыңны икенче төрлерәк ачты миңа, теге турлардан караганда. Монда бик чиста иттереп җырладың, һәм бик органик яктан да, табигый яктан да сиңа ул килешә. Син үзең кояш кебек, әлбәттә синең дусларың да бик күп әйткәндәй. Мин сиңа бу үсешең өчен 10 бал куям. Рәхмәт. Рәхмәт үзеңә. Менә сизелеп тора, үткән тапшыруда булган, Венераны күргән, ишеткән, һәм инде 10 сәйләнен дә кызганмады. Рәхмәт сиңа, Венера. Мин сине әлеге югары баллар белән, югары сәйләннәр саны белән котлыйм. 1-5-не. Рәхмәт сиңа, син һәр вакыт нур булып чыгасың. Рәхмәт, ярыма сезне кочакларга. Бу трендка кирип китте бугай. Хәзер конкурсантларыбыз чыгыш ясыйлар да жюрины кочаклый башлыйлар. Бу рәхмәт кочаклаулары. Котлыйм. Бу Рәхмәт. сез үзегез энергия аласыз ул балалардан. Венера, син бүген сары күлмәктә киенгәнсең, чын кояш кебек. Мин дә сине кочаклыйм әле. Дуслар, сез дә Венера кебек елмайыгыз. Күп кенә финалистларыбыз балалар җырларын сайлаган булса, Камиля Михайлова чын олыларча җыр сайлаган. Хәерле көн, дуслар. Минем исемем Камилә. Мин Казаннан. Ретро җыр җырлаганда жюри миңа бик күп сөйләнәр куйдылар. Жюрида булды Илмир Калимуллина, Рустам Асаев һәм Зөфәр Хәйретдинов. Алар миңа бик ошыйлар. 30 сөйлән алгач, мин бик шатландым. Минем укытучы Ләйсән Радиковна миңа җыр сайлады. Песня остается с человеком. Ул бик матур, һәм мин аны бүген татарча җырлармын. Капкараңгы төн яктыртучы йолдызларда сүнә бит иртән кеше белән бары җыры кала мәңгелек юлдаш бу җыр икән. Yıllar aşa, yırak yollar aşa, Теләсән инде яктагым юлда, Җырга син сабу димәсәң, Сабулашмый синең белән җыр. Җырга син сабу димәсәң, Сабулашмый
Сабулашмый синең белән җыр. Шыймы сиңа? Бик ошый. Бишәк җыры аша җанга үткәч, һәр адымны җырлап атларбыз. Күпме җыр җырладык сөйгәннәргә, күпме тагын җырларбыз. Еллар аша, ерак юллар аша, теләсә нинди якта һәм юлда, җырга син сабу димәсәң, сабулашмый синең белән җыр. Җырга син сабу димәсәң, сабулашмый синең белән җыр. Камилә, рәхмәт сиңа әлеге җырың өчен. Кайбер тамашачылар үзләренең яшьлекләрен исенә төшергәндер. Аеруча теге «Голубой огонек», «Песня года»ларның телевизордан көтеп алган вакытларны. Рәхмәт сиңа, һәм инде син аны искиткеч матур иттереп Рәхмәт. башкардың. Инде безнең жюриларыбыздан менә Илмира, миңа карап торасыз, нәрсәдер әйтәсегез килә сыман. Сезгә сүз. Мин Камиләне теге турдан бик яраттым. Һәм бу финалда мин ойлаган идем, ничек микән ул безне шаккаттыра. Күлмәге дә, җыры да, бөтен нәрсәдән менә туры килгән һәм син һәр җырның стилен беләсең. Һәм безгә менә теге турда син халык җырын җырладың, ретро җырны җырладың, милизмалар белән. Бүген син төп стильдә безгә җырны күрсәттең, тавышыңны күрсәттең. Минем кастаны тагы да чыкты. Шуңа күрә сиңа бик зур рәхмәт. 10 сәйлән. Рәхмәт. Рәхмәт. Илмир, 9 балл куерсыз дип куркып, мин баштан сүзне Айсылуга бирим әле. Айсылу, рәхмәт итегез. Камилә, афәрин, молодец. Рәхмәт. Нәрсә әйтәсем килә, вокал укытучың белән дөрес юлда барасыз. Синең шундый ачык позиция тавышыңда тыңларга бик рәхәт. Һәм инде синең тавышың ничектер олыларча чыга. Бәлки башка катнашучыларның тегеле балалык чыгып бетмәгәндер тавышынан, ләкин синең тавышың инде олыларча чыга, тембрың матур. Миңа синең бераз гына эмоцияләр җитеп бетмәде. Әз генә курку бар синдә, әз генә син ябык, әйме? Син инде рәхәтләнеп, ачылып, янып торсаң, бу инде тагын да шәбрәк булыр. Тавышың бар, кыяфәтең бар, күлмәгең бик матур. Стильгә әйешеннән дә җырның стиленә туры китереп сайлагансың, ләкин куркма, яме? Үзеңне күрсәт бөтен кешегә дә. Әлбәттә инде 10 сәйлән. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Илмир әфәнде, рәхим итегез. Камилә, мин сине котлыйм. Рәхмәт. Искиткеч тавышың, әлбәттә. Менә Илмир әфәнде сөйли башлагач, мин ишетсәм дә, ул кешенең мөмкинлекләре бер җырда да ишетелә, аның мөмкинлекләре зур булса. Һәм мин монда ишетәм дә, күрәм дә, Камиләнең мөмкинлекләре, тавыш мөмкинлекләре бик зур. Һәм шуның өчен мин сине котлыйм. Һәм икенче әйбер, бүгенге көндә балалар җырлыйлар рус телендә туган һәм танылган җырларның татарча версияларын дип әйтәм инде. Һәм минем өчен бик кызык иде. Бу бит инде безгә бик таныш җыр, без бу җырны тыңлап үскән барыбызда. Һәм менә шул җырны татарча ишеткәч, мин ниндидер башка җыр тагын да матуррак дип мин аны ишеттем. Ниндидер тагын да нур керде кебек. Шуңа күрә менә шул җырны сайлау өчен сиңа аерым бал истәр идем мин. 11-не куярга мөмкин булса, мин 11-не куяр идем. Шуңа күрә сиңа мин бүген 10 бал куям. Рәхмәт сиңа. Камилә, син әфәрин. Илмир әфәндедән дә, Илмир Низамовтан да 10 бал алалгач, димәк, мин сине котлыйм һәм мин синең өчен бик шат. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур, һәм инде без аны озатып калабыз. Камилә! Зурың
Вообще 30 бал. Молодец. Камиля, мен сені құтлайым, сен үшін артист. Диля Хамматова һәр тур сайын үзен үстерә торган, үзенә яңа булган җырлар сайлый. Сәлем, Сәйләм проекты дәвам итә, һәм сез мине танығансыздыр. Мин Диля Хамматова. Узган турны мин саубуллашу җырын җырладым. Жулияны минем өчен җиңелрәк дип уйлады, ләкин минем фикерем бүтәнчәрәк. Чөнки ул җырда бик киң диапазонлы булырга кирәк, һәм анда сулыш ала торган җирләр бик әз. Бүген инде мин Идел Суага җырын җырлыйчакмын. Ул бик авыр җыр, ләкин мин аны йөреп чыктым һәм үзем белән бик канәгать. Бу җырны сез барыгыз да беләсез һәм татар телендә ишеткәч шаккатырсыз. Тембр. Балдец. Диля, әфәрин, сакланып карап тордым һәм бер атаклы, бер бөек җырчының сүзләре буенча әйтсәм,
тәннәремнән кос тәннәре йөгерде. Менә шулай. Һәм инде ул җырчы монда утыра. Илмира. Илмира апаңны җылаттың син. Мин беренче тапкыр бу җырны ишетәм бала җырлаганны. Мин белмим каян синең тавышың чыга, каян синең бу тембр, ниндидер син бөтенесен беләсең. Син шундый бәләкәй, син шундый яшь әле. Ә менә тавышыңда ниндидер бөтен гомер, ниндидер икенче дөнья ачыла. Искиткеч. Минем миллион сәйлән булса, мин сиңа бирер идем. Рәхмәт. Илмир, Бик зур рәхмәт. Кем бу җырны сиңа бирде? Бу җыр мин аны беренче тапкыр ишеткәч үк миңа ул бик ошады. Әле татарча вариантта мин аны ишеткәнем юк иде, ләкин русча вариантта ул миңа бик ошады һәм без минем вокал укытучым белән Гөлназ Талиповна белән аны сайладык. Ул беләсеңме, ул вокал буенча да ул бит теге җиңел җыр түгел. Аның нинди теге диапазонлы, зур диапазон, көчле тембр, ул искиткеч. Һәрбер нота, һәрбер хис, ул эмоция, энергия синең булды теге төгәл җирдә. Бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Илмир, сезнең әле хәләтегезне карап тору моннан бик кызык, чөнки сез моңланып киттегез, сез һаман шул Мин эреп беттем, беләсеңме? Идел су ярында һаман басып торасыз кебек. Рәхмәт сезгә бик зур. Дөресрәге Диләгә рәхмәт. Әйе, шундый идел су белән безне агызып киткәне өчен. Әйдәгез, искәрмә ясап, Илмир сезгә сүз бирик инде икенче булып. Дилә, сезнең искиткеч сәләтегез бар. Сез ул сәләтне үстерегез, кадерен белегез, хөрмәт итегез. Ул сезгә гер ярдәм итер тормышыгызда. Сез аңа ярдәм итсәгез, ул да сезгә ярдәм итер. Үзегезне саклагыз, сез безне чынлап та идел суы буйларына әллә кая алып киттегез. Мин аерым әйтәсем килә рәхмәт укытучыңа. Синең белән шулай оста эшләнгәнгә күрә, шундый җыр куркмыйча биргәнгә күрә. Һәм менә безнең бит бүген татарча җырлар, рус җырлары татарча яңгырый. Мин аерым рәхмәт әйтәсем килә кешеләргә, кем бу җырларны татар теленә тәрҗемә иткәннәр, чөнки мин ул эшне беләм, ул җиңел эш түгел. Шундый зур атаклы җырларны татарча яңгырату һәм шундый сайлау өчен аерым зур рәхмәт сезгә. Мин менә хәзер беренче тапкыр үкендем сезне башка турларда ишетмәвемә. Һәм мин ышанам, мин сезне төрле концертларда да, киләчәктә дә мин генә түгел, тамашачы да ишетер дип уйлыйм. Афәрин. Рәхмәт. Һәм инде кем белә, бәлки киләчәктә Илмир Низамовның көйләренә дә җырлар җырларсыз әле. Минемчә, Илмир да алар һаман әле шул яр буенда калдылар. Айсылу, сездә шунда микән? Минем фикерем бераз башкачарак дип әйтер идем мин. Ярның икенче ягыннан? Әйе, сөйләшкәндә син бер төрле, менә син шулкадәр иркен сөйләшәсең, эмоцияләр күрсәтәсең, җырлаганда син бераз кысылып каласың. Ул синең тавышыңда да сизелә бераз. Мин сиңа дәрестә дә әйткән идем, хәтерлисеңме? Бераз кысыласың дип. Менә сиңа әз генә иркенлек җитми җырлаганда. Һәм инде бәлки мин синең укытучың булсаң, бәлки әлегә бу җырны бирмичә торырым. Чөнки миңа бераз кантилена җитмәде шушы җырда. Без өйрәнгән инде аны Зыкина башкаруында тыңлап, бесконечная кантилена, теге чыннан да идел суы кебек менә агылып тора алаймы. Миңа бераз шул җитмәде. Чыннан да бик катлаулы җыр. Һәм мин сиңа аванс белән 10 сәйлән куям. Рәхмәт сиңа, шундый шәп иттереп җырлаганың өчен һәм әлеге җырны безгә бүләк иткәнең өчен. Бу чын бүләк булды безгә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт, Дилә. Бөтен сүзләрегезгә кулак салырмын. Ләкин үзем шәшләрмен дип әйтә. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт.
Дилә, син шундый авыр җырны сайладың, аны шундый матур җырладың. Мин дә сиңа 10 сәйлән куер идем. Рәхмәт. Әлеге җырдан башка бер җиңү бәйрәмендә күз алдына китереп булмый. Әлбәттә, Катюша җыры Амелия Феофанова башкаруында. Сәлам, дуслар! Сезнең белән мин, Амелия. Узган турда минем җырны бик ошыттылар. Минем образымны жюриләр бик матур диделәр. Бүген мин Катюша җырын башкарам. Ләкин ул татарча булачак һәм сезгә ошар дип уйлыйм. Şəşək atdı, damını yüzə yılğa üstündə. Yarğa şıqdı sılı qız Katyuşa, biyikdükə yarının şiddinə. Yarğa şıqdı sılı qız Katyuşa, biyikdükə yarının şiddinə. Yarğa gelip suzdu dərtli jürüm. Jırın, üstün kalmaka yaşartından. Şik boyunda batır soğuşuğa, Katyuşanın jitkər sələmin. Şik boyunda batır soğuşuğa, Katyuşanın jitkər sələmin. Şəşək atdı, tamını yüzə yılğa üstündə. Yarğa şıqdı sılı qız Katyuşa, biyikdükə yarının şiddinə. Yarğa şıqdı sılı qız Katyuşa, biyikdükə yarının şiddinə. Амелия, әфәрин сиңа һәм бөтен хәрбиләр дә шундый матур иттереп киенсәләр һәм бөтенесе шулай матур иттереп җырласалар, минемчә дөнья бөтенләй башка төрлерәк булыр иде. Сез ничек уйлыйсыз, Илмир әфәнде? Мин килешәм. Бик зур рәхмәт шул биек җырны сайлаган өчен. Безнең өчен җиңү көне һәм сугышта җиңү ул бик зур бәйрәм. Һәм шул чаклар 9 май искә төште. Әлеге мизгилдә. Амелия, бик матур елмаясың, кәефеңне җиткерәсең. Җырда сиңа килешә. Бәлки шундый укытучы сынагына әйтер идем, бәлки җырның тональности түбәнрәк кебектер. Теге истәге булган ноталарны алгач, тавыш ачылып китә, астагы ноталар югалып кала. Әмма ләкин шуңа карамастан сиңа 10 балл куям. Киләчәктә менә шуның турында уйлап эшләгез. Тавышыңның матурлыгын күрсәтергә тырышыгыз. Ул әлбәттә бар. Аның мөмкинлекләре бик зур. Сезгә зур рәхмәт. Менә шундый аранжировка белән дә тавышны аерым бәяләгәнегез өчен. Рәхмәт сезгә бик зур. Айсылу. Амелия Фәрин, тавышың шыңлап тора шундый. Тавышың шыңлап торгач, бу җыр инде синең образыңа туры килә дип әйтсәм була, тавышыңа туры килә һәм син инде шул чордагы кыз кебек горур итеп җырлыйсың. Бу җырны чыннан да җиңүне тасвирлыйсың.
Эльмира әйтмешли, елмаюың бик матур. Балкып торасың, шулай итеп елмайгач инде әлбәттә ничек инде баланы яратмыйсың да, ничек инде ун сөйлән куймыйсың. Зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Ә менә Эльмираның нинди хисләре булды микән? Миңа шундый рәхәт иде. Шундый икенче төрле, мин бу җырны икенче төрле итеп ишеттем. Син җырлаганда. Мин Эльмир белән килешәм, сиңа тональность гына әзрәк кенә теге җайлы түгел дип уйлыйм. Чөнки бөтен матурлыгыңны, тавышыңның матурлыгыңны, тембрыңны ул ачмады. Ярый әле мин сине теге турдан беләм. Әмма дә ләкин бу җыр сине актриса буларак миңа ачты. Чөнки һәрбер куплетны син икенче төрле итеп күрсәттең. Сиңа бик зур рәхмәт. Ничек сүзне син безгә бирдең, ничек без аны кабул иттек. Шуңа күрә бу җыр белән син үзең яшь, әмма бәләкәй балаларны да син бу җыр белән үзең тәрбиялисең. Менә шуңа бик зур рәхмәт сиңа. 10 сөйлән. Зур рәхмәт сезгә. Амели, син афәрин, син булдырдың, һәм инде әлеге сугыш галәмәтләре җырларда гына калсын дигән теләк белән без инде сине озатып калабыз. Син маршировать итеп китә аласың. Зур рәхмәт. Рәхмәт. Амелия! Син жюрины таң калдырдың. Тамашачыга да ошагандыр. Рамис Хакимов ышанычлы адымнар белән безнең сәхнәбезгә таба килә. Әйдәгез аны каршы алыйк. Сәлам, дуслар. Мин Рамис Хакимов һәм мине истә калдырыгыз. Ретро җырларын башкарган көнне мин Идел буе каеннары дигән җырны башкардым. Жюрилар югары бал куймасалар да, мин күңелсезләнмим. Чөнки жюрилар һаман саен югары бал гына куйсалар, безгә үсәргә урын булмый бит. Бүгенге көнгә әзерләнү миңа катлаулы булды. Чөнки бу җырны минем татарча ишеткәнем булмады һәм үрнәк алырга кешем юк иде. Ләкин шуңа да карамастан, бу җырны җырлау минем өчен бик зур эксперимент һәм бу бик кызык. Жырла әле безгә кушылда. Ике энә, өч, дүрт энә ул җырчы була. Ике такта, өч, дүрт такта баскыч ясала. Ике өч сүз беленсә шуннан җыр ярала. Атаулары күңелле, бергә бергә, бергә бергә, бергә бергә. Җырлаулары күңелле, бергә бергә, бергә бергә, бергә бергә. Таңнар атланда офыктан юллар сузыла. Ике каен, өч, дүрт каен, каенлык була. Ике такта, өч, дүрт такта баскыч ясала. Ике өч сүз бәйләнсә шуннан җыр ярала. Атлаулары күңелле, бергә бергә, бергә бергә, бергә бергә. Җырлаулары күңелле, бергә бергә, бергә бергә, бергә бергә. Бәхеткә илтә торган сукма кирәк безгә. Бер-ике тамчы яңгыр төстә шул күл була. Ике такта, өч, дүрт такта баскыч ясала. Ике өч сүз бәйләнсә шуннан җыр ярала. Атаулары күңелле, бергә бергә, бергә бергә, бергә бергә. Җырлаулары күңелле, бергә бергә, бергә бергә, бергә бергә. Атлаулары күңелле, бергә бергә, бергә бергә, бергә бергә. Җырлаулары күңелле, бергә бергә, бергә бергә, бергә бергә. Рамис, жюри әгъзалары бергә-бергә сиңа алкышладылар. Һәм бергә-бергә
сүз әйтерләр, һәм ул никтер менә нәрсәдер әйтә, мактау сүзләре булыр кебек. Айсылу Габдинова. Рәмис, мин сине котлыйм, һәм инде әлбәттә барлык финалистларны котлыйм. Бүген инде иң-иңнәр җыелган, һәм сезгә инде ниндидер теге тәнкыйть сүзе табуда авыр. Сез шул кадәр барыгызда шын артистлар инде. Кайбер безнең эстрадада булган артистларга сез шын конкурент дип әйтәсем килә. Һәм инде миңа синең тавышың бик ошады. Тембрың бик матур, бик чиста җырлыйсың. Һәм инде син шундый матур малай, бер дә уялып торма, үзеңне күрсәт. Шын артист булып барысына да рәхәтләнеп җырлай. Яме 10 сөйлән. Рәхмәт бик зур. Ялдым әллә? Әзгенә. Әзгенә. Малайлар гомумән уяладыр инде ул. Малайларны бит инде шөгыльләндергә бигрәк тә авыр. Һәм тагын бер сүз әйтәсем килә. Без аңларга тиеш, бу балалар бит инде алар бик әз вакыт эчендә җыр өйрәнгәннәр. Әле консерваторияләрдә, музыка көллиятләрендә дә студентлар 2-3 ай 1-2 әсәрне өйрәнәләр, ә монда балалар инде татар телендә шундый тиз вакытта шундый җырлар өйрәнгәннәр. Бәфәрин. Рәхмәт. Рәхмәт. Шуның белән безнең конкурсыбыз кызыклы да. Илмира, рәхим итегез. Рәмис бик стабиль җырчы ул. Җырчыларга ул бик мөһим әйбер. Бик чиста җырлый. Мин теге юлы да әйттем. Теге фонограммага җырлый микәнме? Бик чиста әйтеп. Шуңа күрә бу стабильность бик әйбәт әйбер. Әз генә сүз җитмәде. Бәлки монда теге бик әйбәт, белмим, ишетелмиме. Бергә аны мин җырладым инде. Мин сиңа 10 сөйлән куйдым. Әмма менә дикцияга игътибар итеп кара ярыймы? Рәхмәт. Аның җыры да шундый тиз бара бит, анда әйтеп белгергә кирәк. Менә шуңа күрә сүзне әйбәт иттереп җыр белән, мелодия белән тамашачыга бирергә кирәк бит. Рәмис, рэп белән әзрәк шөгыльләнеп ал, анда тиз генә сүзләрне әйтергә кирәк булачак, һәм барысы да әйбәт булыр. Илмир Низамов. Рәмис, тавышың яңгырый, бик чиста, бик матур. Бер үтенечем генә бар, ул бәлки телевизор караучыларга күренмәстер, бәлки күренердер, мин белмим ничек ул телевизорда күренер. Ләкин син шундый матур йөзеңне, матур елмаюыңны тулысынча микрофон белән яптың да, син җырың беткәч кенә без сине күрдек. Шул вакытта, шул әйбер турында онытмагыз, шул турында ул бит артистның бөтен нәрсәсе кирәк. Аның ишек сәхнәдә дә тотуы, сүзе дә әлбәттә, җырлавы да, шуңа күрә менә шул бер сүзем генә бар сиңа, шундый тәнкыйть кебек инде. Калганы афәрин, мин сиңа уңышлар телим, һәм Алла бирсәлек кайбысы тагын күрешербез. 10 сөйлән куям мин сиңа. Аллаһка шөкер. Рәхмәт сезгә бик зур. Рәмис, булдырдың дип саныйм. Син инде хәзер шын җырчы дип бөтен җиргә чыгып әйтеп йөри аласың. Инде без сине озатып калабыз. Рәхмәт сиңа бик зур. Һәм инде нәтиҗәләрне озакламый әзердә булыр. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Менә тагын капладың бит инде. Менә бит. Менә әйдә тотырга өйрәтәбез хәзер. Юк. Менә шулай. Үзегезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Рәмис, син бик шәп җырладың, бүтән сүзләрем юк. Рәхмәт. Безнең тагын бер матур, гүзәл чәчәгебез Миләүшә Закирова. Сәлам, дуслар, мин Миләүшә Закирова. Һәм мин сезнең белән булуыма бик шатмын. Ретро җырларын башкарганда мин никтер бик каушадым. Чөнки ул җырны, Илкәем җырын бик күп шәхесләр җырлаган һәм аннан калышмаска кирәк иде. Ләкин мин үземне тоттым һәм үземнең каушавымны җиңдем. Бүгенге көнгә мин аеруча бик каты әзерләндем, чөнки безгә урыс җырларын татарча җырларга кирәк. Бүген мин Балкыт туган җирем дигән җырны башкарам.
Dünya susıp soyri sandığı aşılar Jir şeşe gata olma aşılar Her bir yürek aşık bugün mehabetke Jirim minim kumilgensin merhametke Yazmışlar beylengen Birişip kemengege Şirin minim Güzel şirim Bakşa şoli baş isimdeydirsin ol duydusinde Seni mengege bakışırım Mehabetim yazım minim Bakşa şoli baş isimdeydirsin ol duydusinde Seni mengege bakışırım Mehabetim yazım minim Yazım minim Dünya bizning olda sirli tağınar Jir küte barı yokta yollar Dire yokta dostluk şire Zenger kökte yokta kıyaş balkı külüp Yazmışlar beylengen Birişip kemengege Şirin minim Güzel şirim Bakşa şoli baş isimdeydirsin ol duydusinde Seni mengege bakışırım Mehabetim yazım minim Bakşa şoli baş isimdeydirsin ol duydusinde Seni mengege bakışırım Mehabetim yazım minim Yazım minim Balkır tuğan şirim Ay, молодец. Леша, әфәрин сиңа һәм Миләүшә нинди генә җырны башкарса да, нинди телдә генә җырласа да, аның татар алымнары сизелеп тора. Миләүшә, рәхмәт сиңа һәм менә Илмираның сыкланган күзләренә карап, мин тагын аңа сүз бирәм. Ул тагын каядыр йөзеп китте, тагын иреп китте. Илмира? Әйе, мин бу җырга чумдым һәм мин бер уемда идем. Бу җырны мин рус телендә белмәсәм, мин бер кайчанда уйламаган идем. Менә ул чын татар җыры. Ул ничек менә ул булды, белмим. Синең тавышың белән, синең күрешең белән, уең белән, менә бүтән җаныңнан килгән уйларың белән, хисең белән син бу җырны безгә тәкъдим иттең. Бик зур рәхмәт. Һәм менә теге юлы, теге турда сиңа Зөфәр абыең да, Рөстәм абыең әйтте бит инде, мелизмалар белән бик күп теге кулланма. Бу җырда син барысын да менә эшләдең, уйладың. Бүтән мелизмаларың урында булды һәм мин менә әлбәттә эреп биттем. Бик зур рәхмәт. 10 сәйлән. Ой, рәхмәт. 10 сәйлән, рәхмәт сезгә, Эльмира. Һәм Эльмир Низамов. Миләүшә, тавышыгыз зур, бай, тембр бик матур. Минемчә, сез бит әле яшь кеше, әле бала. Сезнең тавышыгыз шундый зур, ул әле сезнең өчен дә зур кебек тоела. Сез ул тавыш белән нишләргә белмисез, кайбер очракларда дип сизелә миңа.
ул тавышның мөмкинлекләрен әле өйрәнергә. Һәм анарсың беләсез, менә җырда бит менә шундый озын ноталар бар. Сузыбрак җырлый торган һәм кыска, кечкенә генә тиз әйтелә торган ноталар бар дип әйтәм инде. Һәм нота озын булса да, кыска булса да, ул һәрберсе мөһим. Кайбер вакытларда ниндидер шундый тиз бара торган ки вакытында ничектер ки югалып кала. Без зур нотага чыгабыз һәм монда яңгырый башлый, кулаклар яңгырый башлый. Сез менә шуның турында күбрәк уйлагыз. Сезнең кигез чыккан вакытта, тавышыгыз яңгыраган вакытта, менә инҗеләр кебек бөтен ноталар бер дәрәҗәдә матур яңгырасын. Бу тәнкыйть түгел, бу сезгә соклану гына дип әйтим. Һәм мин киләчәктә дә телим сезгә зур уңышлар. Һәм сәйлән дисәм инде, әлбәттә 10 сәйлән. Монда башка сәйлән була алмый дип саныйм. Рәхмәт сезгә үзегезнең фикерегез өчен. Һәм беләсезме, җырчының иң бөек сыйфаты нәрсәдәдер? Ул тамашачының күңеленә үтеп керә алу. Чөнки кеше бик дөрес җырласын, әгәр тамашачының күңеленә аның тавышы, ихласлыгы үтеп кермәсә, менә аның дөрес җырлавыннан нинди дә беркемгә дә файдасы юк. Инде Миләүшә беренчедән дөрес җырлавы белән һәм инде тамашачының күңеленә үтеп керә алуы белән аерылып тора. Менә Айсылу апагызда да шундый сүз калдымы икән? Апа дигәч бигрәк күңелсез булып китте. Мин инде безнең катнашучылар күзлегеннән әйтәм. Миләүшә, тавышың русча әйтмешли с мясом, итле. Наваристый татарча әйтмешли. Әйе. Мин шундый тавышлар яратам. Һәм мелизмнарың да бик матур. Ишеннән дә Эльмира белән мин ризалашам. Ләкин мин бу җырны татар җыры дип уйламасым, белмәсәм русча. Миндер шәрык җыр дип уйларым. Бу җырны бик килешә сиңа шундый җырлар, бәлки сиңа шул юнәлештә барырга кирәктер дә, һәм синең менә шундый образың, озын чәчләрең, синең изюминка булырга мөмкин сәхнәдә. Шуңа күрә мин сиңа ниндер берәр шәрык стилендә җырлар ясарга тәкъдим итәрим. Сәйлән. Син профессионал күренеп тора, сәхнәдә чыгышлар ясаган күренеп тора. Афәрин, һәм шундый матур образ, шундый матур тавыш. Һәр жюрида 10 балл куйды, һәм минемчә син моңа лаектыр. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт сиңа бик зур. Миләүшә, нинди фикерләр белән чыктың? Мин бик зур шатлык белән һәм иркенлек белән чыктым, чөнки без бу конкурска бик каты әзерләнгән идек. Без бик каушадык һәм ардык һәм хәзер ял итәргә мөмкин. Һәм син булдырдың. Безнең конкурсантларыбызның чыгышлары тәмам, алар һәммәсе дә үз җырларын башкарды. Менә жюри нинди хис, тойгылар белән калды микән? Сорап алыйк әле. Хөрмәтле жюри, нинди хис кичерешләр безнең финалистларыбыз турында, безнең проектыбыз турында? Айсылу Габдинова. Минем сезгә барыгызга да бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Мондый проектлар чыннан да бик кирәк, чөнки бу балалар өчен бик зур этәргеч булып тора. Татар телен өйрәнергә, татарча җырларга. Менә мин үзем бәләкәй чакта шулай ук музыка мәктәбендә вокал белән шөгыльләнә идем. Ләкин безнең инде теге җырлыйсың да берәр конкурска барасың, урын алсаң, сиңа берәр диплом бирәләр инде. Шуның белән бетте. Ә монда балаларга үсәргә шундый шанс. Алар менә инде ничә этап булды, төрлечә үзләрен сынап карадылар, һәм аларның өчен стимул алга таба барырга, аларны телевизордан күрсәтәләр, мәктәптә аларның белән горурланалар, алар мәктәпләрендә йолдыз булалар. Шуңа күрә бу проектны оештыручыларга минем бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Бу чыннан да татар теле өчен, татар мәдәнияте өчен бик зур адым дип саныйм мин. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Инде оештыручыларга дип гомум сүздән генә әйтсәгез дә, без инде
Төгәл әйтәбез, Шаян ТВ оештырды һәм инде әлбәттә бу беренче шундый проект, Алла теләсә булыр. Ул инде без камилләшкәннән елдан-ел камилләшә барырбыз дип ышанып калабыз. Илмир Низамов. Мин әлбәттә Айсул белән килешәм. Мин бик шатланам. Балалар өчен махсус тагын бер сәхнә барлыкка килде. Ул сәхнә генә түгел, ул телевизион проект. Һәм балалар да үзләрен күрсәтә ала. Тамашачы да яңа артистлар белән, яңа сәләтле кешеләр белән таныша. Һәм минем өчен бик кызык иде. Ничек безнең балалар бүген җырлыйлар, нәрсә белән яшиләр, ниндиләр алар. Мин бик шатмын монда булуыма. Һәм барлык кешеләргә кем бу проектны оештырды, әлбәттә Шаян ТВ-га зур уңышлар телим. Дәвам итсен, яшәсен һәм балалар да безне гел сөендереп торсын үзләре белән. Рәхмәт бик зур, Илмир, сез минем өчен күптәннән кумир булдыгыз. Һәм инде хәтта кәчтүмне дә мин сезнекенә охшатып сайлаган идем. Илмира Калимуллина. Бу проект бик мөһим. Балалар өчен дә, әти-әниләр өчен дә, укытучылар өчен дә. Һәм бу проект, беләсезме, менә балаларны тәрбиялиләр. Алар татар телен яңа ачылыш итеп күрәләр. Һәм бу проект аша балаларның икенче төрле теләге булырга тиеш бу проектка карап. Һәм сезгә бик зур рәхмәт Шаян ТВ-га бу мөмкинлекне биргән өчен балаларга. Һәм минем өчен бу балалар ачыш. Мин менә һәрбер баланы уникаль дип әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә. Сезнең эшегез, миссиягыз бик авыр иде. Ләкин барыбер сез аны бик әйбәт башкарып чыктыгыз дип саныйм. Жюри үз сүзен әйтте һәм 4 финал көннәренең нәтиҗәләре инде билгеле һәм чын җиңүчене без гала концертыбызда беләчәкбез. Бүгенге нәтиҗәләрне сез экраннарыгызда күрә аласыз. Күңелгә авыр, чөнки финал этаплары инде артта калды. Синең дә шулаймы улай, Али? Ерузаль абый, ышанасы да килми. Минемчә, без бу проектны ел сайын үткәрергә тиеш. Ашыкма, Алия, безнең әле алда гала концертны матур иттереп үткәреп җибәрергә кирәк. Анда без бәйгебезнең җиңүчесен беләчәкбез. Әлбәттә без анда җиңүчесен беләчәкбез. Без түземсезлек белән нәтиҗәләрне көтәбез һәм инде сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.